Hürmetli radyo tavaşçılar, efirde Күгәрсен районының Ритайм радиоһы. Бүген безнең кунагыбыз, якташыбыз, җырчы Ринат Нигъмәтуллин. Башта уның җырын тыңлап үтәйек. Нисек яшәргә безне беркем дә өйрәтмәй, кайда атларга безгә беркем дә күрһәтмәй. Безнең тормышты башкалар һич тә үзгәртмәй, тик без белгәнде хәтердән башкалар итләтмәй. Теләгән йөреңдә күрмәвең һинең гаеп, ышанма тормышка үткәнгә биреп хәер. Үзеңдән башкалар бирмәстәр һиңә яуап, ни өсөн ятаһың бер үк һавага карап. Кыуанам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга. Алдымда бөтә дөнья, югерәм уны тоторга. Тормыш калыпһыз, ә һин яңгыт уенсы, югер бейек интеккә каяны алгансы. Һинең азымды беркем дә ятып үлсәмәй, яза басканһың тик беркем дә һине әрләмәй. Һин генә хөкемсе үзеңдең тормышыңда, үз каләмең менән яз язмышыңды. Куанабыз был дөньяга, нимәнән безгә куркырга. Алдыда бөтә дөнья, югерәбез уны тоторга. Радикалсы, әйдә шәбрә, күңеле удама күбән, әйдә кемдек. Ислам, тор, КВНга бара кирәк. Ислам, уян, КВНга бара кирәк. Кыуанам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга. Алдымда бөтә дөнья, югерәм уны тоторга.